Шит илдә гомер итеп туган телне ничек саклап калырга Кытайда яшәүче милләттәшләребез моның юлын яхшы белә. Ел саен Казанга Көнчыгыш Азия якларыннан йөзләгән татар студенты җибәрәләр. Араларында туган телләрен камилләштерергә теләүче егет-кызлар байтак. Кытайның Кылжа шәһәреннән Вәлиулла Хәсәнов шундый яшьләрнең берсе. Біздегі бизеклер көбінше әтие алып қайтқан китаплар бар Қазанныкы. Көбінше бикте көп айырылып тұрмайлар. Бізде шылтырышабыз Казан өрнәге аша бүтін ішін ішләргә. То есть икенче төрле бизекләрне уйлап табарга түгел. Әшен татар халкында булган әсләм мондыйлар, менә элекке Булгар ханлыгында булган үрнәкләр кебек. Вәлиулла Казан университетының татар журналистикасы бүлегендә белем ала. Татарстанга ул туган телен тагын да яхшырак өйрәнергә, милләттәшләре белән аралашырга килгән. Бәлки чит илгә бер Америкага чыгарга уйлап исәпләнеп жүрдем уку бетергәч. Но әтиәниләр уже күптән уже безне кичкәнәдән өйрәтте татар теленә, татар мөхитенә ничектер кирәк бөтен җыйда дискалар, компакт бөтен, то есть татар мөхитенә кирәкле бөтен әйберләр булды. Вот шуларны уйлап әтиәнде әйтә туган җакка барырга кирәк ничектер. Исең барда элеңне тап дигән бер сүз бар ди. Вот шул сәбәптән әйдәп балам Казанга. Вәлиулланың әтисенең тамырлары Татарстанның Орша, әнисенең Башкортстанның Бакалы районнарына барып тоташа. Тегермәнче һәм агач остасы булган әби-бабалары 19 гасыр ахырында ук гаиләләре белән Кытайга күченеп китә. Әти әйтә: "Балам, менә татар кызы дип әти әйтте ди." То есть бабай минем. Вот ничектер эзләп йөрим, бер көнне ишеттем, шунда бер татар кызы бар икән. Вот шуны все. Даже әти әйтәйдер. Пусть аяк жук булса да татар кыз булырга тиеш. Кылжада үзен татар дип санаучы 400 кеше яши. Туган телләренә, милли сәнгатькә бик сакчыл карыялар. Әйтик, Хәсәновлар гаиләсендә генә дә 12 баян бар. Татар яшәгән җирдә вот шулай баян булырга тиеш, вот баян булган җирдә җыр булырга кирәк. Вот бөтенебезнең күршеләр әйтәләр. Вот анда шау-шу чыга. Теге татарлар что ли тагын. Вот татарлар бар җирдә сәнгать бар. Вот кешеләргә шундый тәэсир калдырдык. Татарлар шундый сәнгатьчел, китапны яратучы, белемле халык дигән. Хәсәновларның балалары Кытай мәктәбендә укысалар да, әти-әниләр аларга туган телләрне мәхәббәтне тәрбияли белгән. Әти әйтә: "Вот күп музыка тыңлыйсың, шул музыкалар ятлыйсың, шуннан вот һәрбер сүзен дөрес әйтергә, дөрес сөйләшергә өйрәнәсең. Вот шуннан тел саклыйбыз ди һәм мен ойлым шул музыкадан гына беренче минем телем өстә, һәм әтиәнигә рәхмәт." Казанда да Вәлиулла тик утырмый. Туган телен, татар көйләрен бөтен дөньяга таныту буенча эшли. Милли музыканы заманчага яраклаштырып тәкъдим итә. Интернетта Казандагы Кытай татарларын берләштергән төркем булдырган. Казанда узган универсиадада да актив катнаша. Иң яхшы волонтер, иң яхшы музыкант исемнәренә лаек була. Милләтемне танытырга мөмкин булган бөтен өлкәләрдә катнашырга тырышам ди егет. Рания Садыкова, Антон Королёв, Яңа гасыр каналы.